Минемчә, шәхсән минем үз фикерем шундый, шигырь язарга кешене өйрәтеп булмый. Ул тумыштан бирелгән, Аллаһы Тәгалә тарафыннан бирелгән талант дип уйлыйм мин. Сәләт, тормышны нечкә итеп кабул итә белгән кеше, әлбәттә, шигырь язарга тиеш. Шагыйрь бердән аналитик, ул икенчедән, ул халык уен, халык нәрсә белән яна халык, нәрсә белән яши, ул да шуның белән яшәргә тиеш. Ул үз язмышы аша бөтен халык язмышын үткәрергә тырышырга тиеш. Өч кенә шигырь язып, әлбәттә, шагыйрь булдым дип әйтеп булмый. Үз сүзенә тугрылык сакласа, дөреслекне якласа, әлбәттә, ул шагыйрь булып, шәхес булып җитешә. Билгеле бер яше юк. Шагыйрьләр бит күбрәк алар прозаиклар, менә проза чәчмә әсәрләр язучылар 30 яшьтән соң да, 40 яшьтән, 50 яшьтән соң да язарга мөмкиннәр. Ә шагыйрьләр менә Нури Арсланов ага 60-тан соң танылды. Андый шагыйрьләр дә бар. Әлбәттә, күбрәк яшьлек шаукымында языла. Менә Есенин 30 яшендә үлгән, Тукаебыз 27 яшьтә үз сүзен дөньяга әйтеп, менә дөнья әдәбиятын алсаң, Гейне дә озак яшәмәгән, Байрон да озак яшәмәгән, Джордж Байрон. Урысларның бөек шагыйре Пушкин 37 ел гомер кичергән нибары. Һади Такташ. Алар үз сүзләрен 40 яшькә кадәр әйтеп киткәннәр уже. 40 яшькә кадәр. Минем беренче шигырьләрем 12-13 яшьтә, 11 яшьләрдә шул язарга омтылыш сизелде. Һәм мин шул яшьтән бирле язарга омтылам. Менә беренче минем бик зур тәэсир кичердем мин. Минем бер туган энекәшем суга батып үлде. Шуннан соң мин бик уйчан йөрдем. Мин ул вакытта икенче классны гына беткән идем. Шул вакытта ук минем күңелдә нәрсәдер яралды. Һәм ул соңыннан менә мине мине дөньяга чыгарды дип әйтергә кирәк. Шул сагышлар, югалтулар, алар бөтенесе шагыйрьне камилләштерә торган, формалаштыра торган сыйфатлар. Кайгы кичереп тә шигырь язарга була, шатлыкта да шигырь язарга мөмкин. Мин үзем җиңел кереп киттем дип әйтә алмыйм. Кеше бәлки бер ел үсәсен, мин 5 ел үскәнмендер. Минем беренче китабым да 2006 елда гына чыкты. Миңа ул вакытта 48 яшь иде инде. Менә аннан соң Шигъри альманахта чыкты, 95 шигырем, ул үзе бер китап дип уйлыйм мин. Һәм былтыр Таң калып багам таңнарга дигән икенче китабым чыкты. Ул юлда барганда да языла. Мин шуңа күрә кәгазь каләмне үзем белән йөртәм күп очракта. Чөнки кайтып җиткәнче онытыла ул. Хәтта эштә менә мин конвейерда эшләгәндә дә язарга өлгерәдер инде. Үзем конвейерда торам. Минут ярым бара цикл. Шул вакытта да кайбер чакта язадыр инде. Соңыннан анда туктаган арада да. Я төртеп кенә куясың менә. Фәния апа мәрхүм әйтә торган иде, Кадыр абыйны, Кадыр абый Сибгатуллинны күпме китабын барлап чыгарды, русча да чыгарды. Кадыр абыйны төртеп куядыр иде. Мин Фәния апаны якыннан беләдер инде. Кадыр абыйны кызганычка каршы күреп булмады. Статистика буенча 95 процент язучы барсы да авыллардан чыкканнар. Менә санап китсәң, Казандагыларны гына алсаң да инде, барсы да алар авылдан чыккан балалар, авыл балалары. Чөнки табигатькә якын ул монда менә шәһәрдә болай карасаң бит инде андый гүзәллек юк. Үзенчә бардыр бәлки. Ләкин миңа авыл баласына авыл якынрак җаныма. Урманнар, күлләр. Мин элегрәк авылда чыкты, авылдан бер үзем, бер ялгызым чыгып китәм, җиләк җыярга монда. Барган саен бер шигырь язып кайта торган идем. Анда кәкүк тавыш. Чәчәкләр, үләннәр, Урманнар шавы, елга агуы, агышы. Алар бөтенесе күңелгә бик яхшы тәэсир ясыйлар. Теге Галимҗан ага Ибраһимов әйтмешли, без тормышның төбеннән күтәрелеп ди. Тормышның төбенә төшеп бетмичә, бер эш тә югарыга күтәреп булмый. Чөнки югарыдан түбәнне күрмисең, түбәннән бик югарыны да чамалап булмый. Шуңа күрә түбәннән күтәрелү миңа калса, миңа физик хезмәт зыян итмәде дип уйлыйм мин. Ул җанны чыныктыра. Без былай да бит инде авыл балалары, авылда үскән балалар. Менә мин бик яратып укыдым Гөлфәт Маликовны, Кадир абый Сыйгатуллинны һичшиксез яратадыр. Мөдәррис Әгъләмов, Наис Гамбәр, монда менә Факил Сафин, үзебезнең ниләр арасында менә Сирин Якупова, Әлфия Сиддикова, алар барысы да тормыштан килгәннәр, алар минем кебек Әлфия дә, Сирин дә, икесе дә заводтан килгән кешеләр. Рифат Сәлахның иҗатын яратам. Шуннан соң Фәнил Гыйләҗевның, Рүзәл Мөхәммәтшинны һичшиксез. Үзебезнекеләр арасында менә Лилия Гыйбадуллина бик матур яза, ул зур бүләкләргә дә лаек булды. Бер генә юлда минем китапларда да диде, менә шигъри альманахта да юк алар берсе дә. Мин үз үземне язам, үз фикеремне язам. Мин беркемгә дә иярмәдем. Үз атымны иярләдем дигән шигырем дә бар минем. Ияргәннәр сарык була. Шуңа күрә минем теге ияреп сарык буласым килми. Беркемгә дә ияреп язмадым мин. Менә шуның мәктәбеннән чыктым дигәннәр бар әйме. Шуңа күрә теге мин бүтәннәрне укытырлык дәрәҗәдәмен дип уйламыйм. Һәркем үзенчә язсын. Менә кайберсе яза бит инде. Менә шуның кебек яза алмыйм, моның кебек яза алмыйм. Мин андый кешеләргә язган шигырем дә бар. Гөл өстенә басып, гөлләр үсми. Үз урыны җирдә һәр гөлнең дип язам. Менә бит утыралар түтәлдә чәчәкләр. Бер-берсе өстенә менеп басканнар юк бит. Ә кеше, кеше бөтенләй икенче төрле ул. Күктән төшкән кебек, теге язалар бит инде. Мин алай уйламыйм. Шигырьне төзәтергә була, камилләштерергә була. Менә минем шундый юллар бар иде. Кыйбла якка башын борып, җирләдем күгәрченне. Бу беренче ни. Ә мин шуны үзгәрттем. Бисмилламны кат-кат әйтеп, кыйблага башын юнәлтеп җирләдем күгәрченне. Шуңа күрә камилләштерү гөнаһ түгел дип исәплим. Үзеңне үзең камилләштерү. Ә кемдер төзәтсә инде ул, ул синеке булмый. Тәнкыйть бездә юк дәрәҗәсендә. Бүгенге көндә мин шулай уйлыйм. Кемгә ничек тә. Тәнкыйть юк дәрәҗәсендә. Күбрәк мактауга корылган тәнкыйть, мактауга гына корылган тәнкыйть булырга тиеш түгел. Тукай да әйткән бит, тәнкыйть кирәкле шәйдер дип. Шулай булгач, мин бүгенге тәнкыйть белән канәгать үк була алмыйм. Тәнкыйть үз хатасын төзәтергә, үз хатаңны төзәтергә менә әйттеләр икән, шуны тыңлап, әгәр дә дөрес итеп кабул итсәң, дөрес булса. Әгәр дә тәнкыйть дөрес түгел икән, син үзеңнең дөреслегеңне исбатларга тиешсең. Беркемгә дә акыл бирә алмыйм. Һәркем үз юлыннан бара. Аның үз стиле, үз йөзе, үз сүзе булырга тиеш. Син шулай ит дип кенә кешегә киңәш биреп, аны үзгәртеп, җитәкләп йөртеп булмый шагыйрьне гомер буена. Шуңа күрә ул үз юлын үзе салырга тиеш. Һәм киңәш дип теге киңәш тә түгел инде. Гаделлек турында язсыннар. Җәмгыять турында, халык турында, халык йөрәгендә нәрсә бар, шуны язарга тырышсыннар. Аңлашылмаган шигырьләр бар, менә мин үзем дә аңламаган шигырьләр бар, мин аларны исемләп тормыйм. Аңлашылмый, анда бер нәрсә дә табып булмый. Нәрсә турында бара фикер? Башыңны катырып утырырга, баш катыризм белән шөгыльләнеп утырып булмый бит. Шигырь аңлаешлы булырга да тиеш. Тирән дә булырга тиеш. Хис тә булырга тиеш, фикер дә булырга тиеш. Анда шигырьне шигырь итә торган анда компонентлар бик күп анда, катнашмалар. Анда тәэсир итү көче дә булырга тиеш, метафоралар. Символика, образлар. Анда санап китсәң бик күп. Мин бер заман исәпләгән идем, әллә 20дән артык анда. Әле мин белгәне генә. Ә мин белмәгәне тагын бәлки аңардан да артыграктыр. Бөкресе дә матурлыкка һәйкәл. Ямьсезләнер куйсаң төзәйтеп, чын шагыйрь ул күк язганны укый, чын шагыйрьне булмый төзәтеп. Чынбарлыкка тугры калган килеш, чагылдырып чорның сурәтен, калкан итеп хаксызлыкка каршы күтәрә ул сүзләр кодрәтен. Гомер буе дөреслекне яклап, тоташтырып төнен таңнарга, кайгы шатлыктан да чәчәк чигә, җан өрче дип Раббым аңарга. Чын шагыйрьгә вакыт киртә түгел, ул бердәмлек язы җаннарда, теләге юк, тезләнеп тә җирдә яшәү мөмкинлеген аңларга.